Гаяз, үзегез белән якыннанрак таныштырып китегез һәм Төркиядә сез яшьләр белән нинди эшләр башкарасыз, форумга нинди теләк, максатлар белән килдегез һәм нинди хисләр алдыгыз? Иң беренче аңлатасым килә, минем исмим Гаяз Ахметшин. Үзем Анкарада докторантурада укыдым, хәзер инде теология буенча доктор. Үзем хәзер Истанбулда яшәймен, и шунда инде Истанбулда без яшьләр белән күрешәбез, инде аралашабыз, яшьләрне бергә җыярга тырышабыз, ул безнең татар яшьләребезне, андагы мероприятияларны ясыйбыз, анда speaking clublар даже ясыйбыз, менә шулай итеп җыелышып, үзебезнең татар телебезне онытмас өчен, шулай итеп җыелышабыз, менә даже Мәскәүдән килгәннәр безнең бер вакытта кунаклар килгәннәр, штаб татарлардан, менә шулай итеп бергә аралашабыз инде менә. Активно иттереп мероприятиялар оештырабыз, менә Сабантуй шикелле, хәзер менә тагын фикеребездә яхшы бер мероприятие бар, этноспорт. Этноспорт Төркиядә һәр елны уздыралар. Шул этноспортка бик күп өлкәләр килә, бүтән республикалардан, бүтән Совет өлкәләреннән һәм дә башка өлкәләрдән, Америка якларыннан да киләләр шул этноспортны күрер өчен. И мәсәлән, теге елны 1 миллион кеше килгән менә шул этноспортка. Менә анда үзебезнең культурабызны таныту, бу бик мөһим. Хәзер инде менә шул безнең фикеребездә бар. Аны да оештырырга ниятебез бар. Октябрь айында, ала берсә, менә этноспорт мероприятиясында, ала берсә, үзебезне танытырга шулай итеп уйлыйбыз. Бүгенге форумнан нинди тәэсирләр алдыгыз, нинди проектлар тәкъдим иттегез? Бу форум бик ошады безгә, менә шундый форумлар күбрәк булсын, һәм дә менә шулай итеп бүтән өлкәләрдән яшьләрне менә шулай итеп бер җиргә җыеп, менә шундый яңа фикерләр, яңа проектлар бирсеннәр менә шулай итеп. Һәм дә бу җыелышыбызда бик күп өлкәләрдән килгән татарларның яңа проектларны карадык. Бик ошады. Бу проектларны даже үзебезнең өлкәдә дә менә шулай итеп оештырырга ниятебез бар. Чөнки ул бер-берсе белән, гыйлем белән, ничек дип әйтергез, алмашу ул бик мөһим. Һәм дә үзебез өчен. Чөнки бу безнең киләчәгебез, һәм дә киләчәккә үзебезнең телебезне саклар өчен, һәм дә үзебезнең фикеребезне саклар өчен, үзебезнең галимнәребезне саклар өчен, үзебезнең урамнарыбызны, үзебезнең авылларыбызны менә хәзер Турциядә мәсәлән карасагыз, анда бик күп галимнәр килгән ул якларга. Бик күп галимнәр килгән. Ул галимнәр ул якларга килеп, үзенең исемен калдырганнар. Türkler хәзерге вакытта ул галимнәрнең китапларын да укыйлар, исследованиялар ясыйлар, һәм дә хәзерге вакытта даже памятниклар, парклар ясыйлар. Менә бу форум яхшы, һәм дә киләчәктә дә тагы да күбрәк катнашучылар булачак дип уйлыйм.